Қайырлы кеш, есенмісіз, қадірлі тамашашылар. Бүтін дүние татар конгресінің Башқұртстандағы уәкілігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдени автономиясы қонатасында шығып келуші «Ихлас балқыш» тапшыруының яңа шығарылышын иғтибарыңызға тәқдим етеміз. Бүгінгі қонағыбыз күплеріңіз яратып тыңлаған яш жыршы, татар мұңын яңа дәрежеге шығарушыларының бірісі болған Сәйдә Мөхәмәтжанова. Сәйдә, хәйірле кешләр, исәнме? Исәнмесез. Ничек хәлләрең, кәйфләрең? Яхшы, Аллаға шөкер. Уфаға бу килүеңнең максатларын ни диде? Мин гомумән шуны әйтеп үтәсем килә. Уфаны бик яратам. Бик яратам монда килергә. Һәм рәхмәт оештыручыларга чакырган өчен Уфаға. Хәзер инде килүемнең максаты ул беренче халык әдәби ишеку була. Әдәби кишәгә килдем Мәҗит Гафуриға багышланган. Чөнки 2021 елда Мәҗит Гафури исемендәге халыкара бәйгесендә мин «Бер гашыкның сүзләре» дигән җыр белән Радмир Шәйхетдинов көенә сезнең якташыгыз, талантлы композитор яш кенә алдым гран-при. Гран-приға лайык булдым, шуңа күрә менә быел мине чакырдылар шарага. Әңгәмәбезнең башында мин әйтеп үттем, син чынлап та татар моңын яшьләргә бигрәк тә инде җиткерүчеләрнең берсе дип карыйм мин сине. Амбассадор, татар моңының амбассадоры дип атар идем мин сине. Әйтәле зинһар, гомумән менә үзең син нинди стильне күбрәк хуш күрәсең, күбрәк күңелеңә кайсы стиль ята, иҗат юнәлешең турында сөйләшеп алыйк әлбәттә урында. Әйе, үземнең иҗат юлымны мин башладым 5 яшьтән. Ләкин халык җырлары белән түгел, ә менә дини мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән. Урысча әйтмешли, ул исламский песнопение дигән сүз. Ти әни минем сәләтемне күреп, мине Калфак дигән фольклор ансамбленә бирделәр. Һәм инде ул ансамбленең мин башта солисткасы булдым. Аннан бәйгеләрдә катнаша башлагач, мәсәлән, безнең танылган бәйгебез булса «Звезды йылдызлык», анда мин инде эстрада җырларында, халык җырларында җырлый башладым. Гомумән, монда минем шиксез рәхмәт әйтәсем килә әти-әниемә, чөнки әлбәттә мин менә дәвәниемне дә, әнием ягыннан дәвәниемне ишетеп үстем. Ул минем бик матур мөнәҗәтләрне, бәйтләрне татар халык җырларын башкара, хәзер дә башкара. Һәм инде әтием ягыннан дәвәнием, кызганычка каршы ул вафат, ләкин ул әдәбият татар теле укытучысы иде, шулай ук бик сәнгатьле итеп шигырьләрне башкара иде. Һәм инде менә ике дәвәниемнән калса сәләтем күчте, әтием дә бик матур җырлыйлар, ләкин үзләре өчен генә. Һәм инде үсәм башлагач, минем иҗатым да, тавыш мөмкинлекләрем дә мен калса киңәя барды. Һәм эстрада җырларына күчә башладым. Башка телләрдә дә җырлый алам. Мәсәлән, хәзерге бүгенге көндә мин француз телендә, итальян телендә, төрек, гарәп телендә җырлыйм. Хәтта боже, иҗат планнарга хәзер мин ничектер күчтем. Альбом чыгарырга ниятлибез менә шул төрле телләрдәге җырлар белән. Телгә килгәндә мин экспериментларны бик яратам. Менә шушы бер гашыкның сүзләре Мәҗит Гафуриның сүзләренә. Ул да бит башка стильдә, миңа хас булмаган стильдә, ягъни босса-нова стиле, ул бразил мотивлары белән катнаштырылган шундый джаз стиле. Бу җырны яшьләр бик яраттылар. Мин аны социаль шелтерләргә чыгаргач, күбрәк миңа яшьләр яза башлады. Чөнки минем аудитория 35 һәм өлкәнрәк. Ә монда миңа яза башладылар минем однокурсниклар университеттагы. Менә без ишеттек тә, хәтта Мәҗит табының менә шушы әсәрен табып, бер гашыкның сүзләрен укый башладык диделәр. Бу минем күңелемә шул хәтле хуш килде. Чөнки, ну димәк, мин максатыма ирештем. Әгәр дә яшьләр Мәҗит Гафуриның әсәрен укый башлагач табып, димәк, бу ну бик мөһим әйбер эшләдек без. Шул җырны чыгарып дөньяга.
стилиңе тағын бір қойдырбыз әлі юнәлішілеріңе, ем, жырларымның юнәліш тұрында. Әбі орында, мен сен елдозлық деп еттің шушы фестивальді қотынашқаның тұрында. Хәм тамашашыларының қатырына түші жәсім келе, сені бетінде біз бегіректі «Голос дети» топшы жолында көріп, қарқалда мені Башқұртстан тұрында түгәлі өйтәлем, енді сүйініп, телевизор яннан китмеше, сенің үшін тауыш берушілер, жан атушылар байтақ болды. Шыңа көрі, мені әйтәлі зинхар, «Голос дети». Сенің дәнші ешті қатнаштың әлі? Так, 14 ешті. 14 еш, еш кіне бола. Бары бір шоу-бизнес бетінде, гүрліп тұрған шоу-бизнес. Шынықтырды мұ бұл проект сені? Шынықтырды, ек бұл проект мені бі қиметлі зор тәжірибе берді. Хамин дәлбәтті популярлық. Социал шырттерлерді подписчиклар мен фанатларым көбейе башлады. Қазанға келген шығар бір түшікті таны башладылар. Концертлар ғадетті гүл тулы залда жырладым. Шынки тамашашыларға қызық еді, келе еділер концертларға. Шыл? Тауын ижатыңа қойтып, білесің нәрсе сұрасым келе, юнәліш тұрында еттік бекенде. Жей күнігіне, 2023 елінің жейіндегіне сенің альбомың шықты. Дебют альбомы шыла бет. Шыл альбом тұрында сүйлеп кетсәңші. Хәм, ғыммен білуімше, әр жырға ұнда клип түшірілген. Әйе, дұрыс айтасыз. Бұл альбомны біз 2 елді дәуірінде үшләдік. Менім саун продюсер білен, Искендер Абу Мұстафин. Хәм енді ұл альбомда 10 жер болырға тиешеді, 10 татар халық жері. Баянны Татарстанның ат қазанған артисті Ринат Абывалиев яздырды. Хәм енді 29 август күні Субойлап деп есімленген альбомымны дүния көрді. Хәм енді шушы 10 татар халық жеріне біз клиплар түшірдік, хәм ол клипларыны сіз менің YouTube каналымда көре аласыз. Ай бала балам, ай бала балам, ағы еділінің тамашы. Ай бала балам,
Біздің нендей мақсатымыз еді. Татар халық жерін міне қазір бетінде көпләрі енді татар халық жерін алалар, һәм өзгертәләр. Заман шаясылар, башқа саундта, башқа звуклар белән әйтик. Ә без менә нишек бар баянға халықшан халықшан рәвештә яңғыратасыбыз килде. Шуңа безнең мақсатыбыз менә нишек бар татар халық жерін шулай чыгару. Һәм әлбәттә безнең Ну, бу альбом ул чартка чыкты, урыс чартына. Хәтта бер көнне 5-нче урынга да эләкте. Һәм менә бер атна минем альбом урыс чартында торды. Хәтта мәсәлән, Моргенштерннар, Глюкозалар артта калдылар. Бик кызык булды ул. Көтелмәгәндә мин көтмәгән идем, менә татар халык җырлары альбомы менә чартта була ала дим. Юк, була ала икән. Шунысы шатландырды. Халык җырлары белән диген гармонга, баянга. Әйе, әйе, әйе. Шуннан да ул кызык булды. Әйе. Бу дискка кире кайтып сорыйсым килә. Үзеңнең әлбәттә ин һәр җырыңны бала тудырган кебек бар кадерләп чыгаргансыңдыр. Шулай да бер яратканрагы бармы? Күңелгә ныграк ятканы? Әлбәттә бар. Әйтеп үтәсең. Нинди? Бәлки тамашачыларга тәкъдим дә әйтербез әле. Менә шу альбомда Мен яраткан җырым ул Гөлҗамал. Әйе, Гөлҗамал иң авыр җырларның берсе дип санала кызлар арасында дип әйтә. Аны кызлар гына җырлый ала. Кызлар җыры инде ул Гөлҗамал бит инде ул кыз исеме. Һәм инде ну әлбәттә су буйлап һәм Илкәем. Менә минем иң яраткан җырлар. А былай менә карасак статистика буенча бу альбомдагы иң тыңлый торган җырлар ул су буйлап әлбәттә, алар Русия татар халык җыры дәртле булгангадыр. Шулай күп тыңлыйлар. Бәгърем диярмен һәм ай булбулым. Аңлашылды. Кайсы җырның бер-ике куплетын безгә башкарып үтәсең хәзер? Әйдәгез мин сезгә татар халык җыры кышларган тәкъдим итәм. Havalarda aşkan kış kaylardan Küngellikten şavlap ödüve Avar gel dostlar Сүйген ярны зату Тағыда ауыр сағынып күту Ауыр екен дуслар Сүйген ярны зату Тағыда ауыр сағынып күту. Ескеткіш, рәхмәт. Сейді, міне бұ қадар күш, энергия бұларға тиеш тауышты әлбәтті, һәм аның башқару техникасы да бұларға тиеш. Бұ орында ұстазларын тұрында сөйлешіп дегер. Тауыш белән ярдәм итүчеләр, гомумән сине менә шушы җыр иҗат юлында алып баручы остазларың кемнәр? Әйе, мин монда шиксез рәхмәтемне әти әнидән соң әлбәттә остазларыма әйтергә тиеш. Менә 5 яшьтән мине Алсурыштың Ленинкәев алып барды. Аннан соң без гаилә белән күчтек бит Екатеринбург шәһәренә. Һәм анда мин классик вокал буенча дәресләр ала башладым. Андагы остазыма да шексез рәхмәтемне әйтәсем килә, Анатолий Максимович Жигубский. Аннан әтебезне кире кайтарды Казанга. Һәм инде мин музыка мәктәбенә йөри башладым. Һәм инде анда минем остазым Гөлнәс Әлиповна Абдуллина иде. Гөлнәс Әлиповна Абдуллинадан соң мин
көштім Венера Хасановна Гараеваға. Қызғанышқа қаршы ол бүгінгі күнде вафат. Ләкін Венера Хасановнаға шексіз рахметімді білдірем, чөнки нақ мені ол үйретті меңа сирек башқарыла тұрған татар халық жырларын. Хәмінде мені бұл альбомны да дүрсіңгін әйткенде мен анарға бағышладым. Чөнки ол мен бік көп білім берді мен ашы халық жырларын нешек керек башқарырға, нешек дұрыс еттірін башқарырға, яғни аларыны классик рәуіште нешек яңғырарға тиеш халық жыры. Біз ол мен қатты ноталарын беріп, ноталар бойынша біз халық жырларын үйрендік башта. Анарсың, енді мен өзімнің бұрмаларымны қыстыра башладым. Хәм енді клиетті менің ұстазым кемен кері қайттым Гүлназ Талиповна Абдуллинаға. Башта мен Клара Акрамна Хайрадзиновада оқыдым, анарсын Гүлназ Талиповнаға көштім. Хәм енді шыннан да менің ешат елыма қарасаң, бірнеше ұстазларымды мен алмаштырдым. Хәм енді нәқәр бір сұғаларының меңа шу қатлі білім беріп барды. Бек зі рахмет аларға. Хәр бірсі сеніне байытты бетінде өзінші? Байытты, әлбәтті, хеш шексіз. Міне Венера ханым тұрында әйтіп өткеш, ялғышмасам, бұйыл жәй сенің шылайық студияң ашылды. Сенің есімдегі студия, хәм сен аны ұстазыңа бағышылыпты. Аштың ақырсы, неше керек сөйлеп кетел? Әйе, так, ялғышмасам 25-ші июнь күні. Менің ижады студиям ашылдық. Біз башлап жібердік ижады кеше білен. Ижады кешені біз бағышладық Венера Хасановна Гараеваға. Хәмінде ол ижады кешеде шул татар халық жырларының альбомының презентациясы да болды. Әйе, еңілік анда, анарсың біз енді ана август айында шығардық социал шеттерлерге. Ижады студияға қойтқанда, бізге бік керек еді тауыш яздыра тұрған студия. Хәр бір жүрші үшін бұл ең мұхим әйбірлерінің бірсі. Әгер де ижат студия, то тауыш студиясы болмаса, бұл бік зор проблема. Әлбәтті, қар бір жүрші аны бұлдыра алмай үшін ке, бұл бік көп шығымнар тәләп еті. Бік көп. Ғымен ижат бік көп шығымнар тәләп еті. Шыңа көрем. Мұнда бік зор рахмет әйтесі келі күшіге. Мен аны айтып тұрмайым. Ләкен бүгінгі күнде мен бек зор ярдәм етті, яғни финансияқтан. Иған әшін демек. Әйе, шылай болсын, әйе, ұрыша біз аны, меценат деп айтады. Меценат ол сөзді қолаңылай. Әйе. Білесің сейді, ол үшін лапта яқшы практика, ол 20-ші ғасыр башында да бек моды да болған бетінде. Татарының хәлі кішілері, ненгедер талантларыны көтеру, әм бұл бек яқшы практика. Бүгінгі күндегі мұның болуы мені сүйіндірді. Әйе, мені де сүйіндірді, қамшы қаттырды, шында кішілер бар екенін деп. Хәм енді мен шул ижат студиямда, тауыш яздыру студиясында бар, вокал бөлмесі де бар. Хәм енді мен зор зал, қая біз ижат кешелерін өткеребіз, анда мүмкін ижат кешеден тыш репетициялар өткерге, мәселен, оркестр үшін, бірәне де бэнд үшін, лекциялар, мастер-класслар мы барсында өткеріп бола. Біз әкірінләп үшілей башлайбыз. Хәм енді әліге анда бар бір тәке баршынды орыннар қоя үшіләп өтірірге керек, мәселен, вокал бөлмесіне жиһазлар алып өтірірге керек, тауыш жиһазларым ол шол. Оңашылды, әбу ижат студиясында нешіктер балалар білен шығырләну, балаларына өстіру үйгінәлші болашақ ма? Болашақ әлбәтті. Хатта балалар үшін гіне түгіл мінә кім тілей, алар әлбәтті келі ала балаларғаны түгіл мінә үлкенлер де, ешлер де. Шынки, бар шынды месалар қайшан, мәселен, ижат күшісі түгіл, аның жерлісі келей ме? Күңілі жерлі. Күңілі тарта, әйе, күңілі тартқаш, нешек енді біз анарға айтабыз. Ел көшерламай, мұнда ижат күшілергіне деп, ел біз алай айтмейміз, әлбәтті, мінекімнің тілегі бар, оқытабыз сала берса.
Демек, Қозан тамашашысының, Қозанда яшаушылардың мындай мүмкіншіліктері бар. Әйе, мүмкіншіліктері бар. Сәйде, мына біз сенің ижатың турында бойтаққаны сөйлештік. Бұл орында сенің татар эстрадысына мүнәсәбәтіңді білесі келейді. Ғымен бүгінгі күнде біздің татар эстрадысы нешек сенің фикірің шоу-бизнесқа ғана айланып қойтмай ма, қолмай ма? Бәлкі бардыр енді. Ниндидер элеше. Ләкин мин үзем дә бер аяк белән шул эстрадага бастым инде, бастым. Чөнки ансыз булмый. Мен қалса жүрші ол бүдін юнәлішті жүрлі білерге тиеш. Эстрадым ол, классикам ол, яки часым ол, еме. Біздің эстрадада бүгінгі күнде бік көп жүршілар. Мен әті ярата енді әйтірге 3000-ден артық біздің жүрші. Хатта күмінің сайларға да білмейсің. Бу әлбәттә мин белмим яхшы күренешме бу нашар күренешме эшме булганда. Ләкин бик талантлы алар арасында бик талантлы шуннан да дәрәҗәле җырчылар бар. Минем өчен мәсәлән әйтеп китә алам Филиус Кахиров, Ришат Абутухватуллин, Илмира Калимуллина хәзер менә үзенең сольный концертларын бирә бик яхшы сыйфатта. Но алар арасында әлбәттә төрлесе бар һәм мен қалса булсын, андыйлар да булсын, төрлесе булсын, халық күрергә тиеш барсында тыңларга. Һәм сайлау мөмкинчелеге дә халыкка булырга тиеш. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Инде татар моңы турында сөйләштек, татар эстрадасына да беренче сүз әйтеп үттек, аның турында да. Әйтәле зинһар, менә гомумән бүгенге көндә тел проблемасы бик актуаль булган заманнарда. Нишек ойлайсың сен 20-30 50 елдан соң татар жырларын ғүммен тыңлаушы болып қалар ма екен ол? Өсіп келген балалар арасында мәселен. Яхшы сұрау, но мында білесіз ме, мында менім ғана ниндидер нәтиже беру әйту көз аңлауын сені де қызықсындыра. Чөнки мында көбірек әти әни іші, бұл бит барысында ғаиләдән килә. Әгәр дә мин мәсәлән дәвәниләремне ишетеп үсмәсәм, әгәр дә миңа әти әнием сөндермәсә, менә кызым син Казан шәһәрендә үскән туган кеше, син үзеңнең әлбәттә телеңне, милләтеңне, җырларыңны белергә тиеш. Әлбәттә, мин ишетеп үсмәсәм, татар телен, минем әтием, мәсәлән, ул гел татарча сөйләшә һәм без, мәсәлән, урысча сөйләшә башлаганда, ул әлбәттә урыша. Әлбәттә урыша, ләкин, мәсәлән, Екатеринбург шәһәрендә яшәгәндә, мин бер урыс сүзен дә белмәдем, гел татарча гына сөйләштем. Ә мин татар телен генә белә идем. Һәм мәктәпкә килгәч урыс телендә сөйләшә башлагач, мин ничек тор югала идем, чөнки мин бер урыс сүзен дә белмәдем. Хәзер үземдә ышана алмыйм моңа. Әйе. Олай була ала ма? Олай була ала, әйе. Анарсын менә 4 ел яшәгәндә мөхит үзгәрә бит, инде урыс мөхитендә яшисең, гел урысча аралашасың, әлбәттә син урыс телендә, син урыс теле дә камилләшә, урыс телендә өйрәнә башлыйсың, хәтта татар теленнән яхшы дәрәҗәдә татар теле онытыла. Шуңа әтиебез безне җибәрде дә кире Казанга, Татарстанга, чөнки мин татар телен оныта башладым. Татар телен оныта башладым, һәм инде Татарстанга, Казанга күчкәч, ну уйлыйсың бит инде, менә ул татар мөхите. Транспортта урыс телендә сөйләшәләр, мәктәпкә килгәндә урыс телендә сөйләшәләр. Татар, хәтта татар теле дәресләрендә дә барыбер син татар телендә түгел, менә ярый әле укытучы, именно укытучы безгә татар телендә генә әйтә, сөйләшә, аңлата дигәндәй. Үзара син барыбер урыс телендә аралашасың. Без кызганычка каршы Казанда урыслаша башлады. Сирәгрәк ишетәсең татар телен. Һәм әлбәттә бу зур проблема. Һәм инде ничек ул проблеманы чишергә, монда мия класса дәүләт тарафыннан да эшләр булырга тиеш. Ну, белмим, алдагы көннәрдә ничек булыр. Ләкин үз гафу ит сүзеңне беләм. Үз менә мисалыңнан чыгып әйтә аласың бит инде гаиләдә, димәк, мөхит саклауны сакланса. Әйе, дәвам итә идем.
Ләкин негізі бар бір ғайләдә салынырға тиеш. Әгәр дә ғайләдә салынса, ул бар бір бала татар тілінде сөйләшәчәк. Ул яраташак та, сөйләшәчәк тә, җырлаячак та, тыңлаячак та. Сәйдә, рәхмәт, бүген шул кадәр матур итеп синең белән оралаштык. Инде тамашачыларыбызга да ышар дип ышанып каласы килә. Сезгә рәхмәт. Әйе, бәлки сәйдә берәр дәртлерәк җыр безнең тамашачыларга тапшыруыбызның озагында тәкъдим итерсең. Әйе, менә дәртләрдән мин яраткан җырым Иделләре күлләре. Син минеке, мин синеке димәдең бит илгәре. Өфеләргә баруларым, өфеләргә баруларым, өфеләргә баруларым гел синең өчен генә. Янларым, киемләрем гел синең өчен генә. Өфеләргә баруларым гел синең өчен генә. Янларым, киемләрем гел синең өчен генә. О, искитәрлек шәп. Рәхмәт безнең Уфа Башкортстан тамашачысына. Бигрәк тә зур бүләк булды бу. Уфаларга килүләрем тик синең өчен генә булгач инде бу. Безнең күңелләрне җылытып та җибәргәндер. Сәйдә, зур рәхмәт сиңа чынлап та шушы оралашуыбыз өчен. Күңелдә ничектер җылы рәхәт булып калды. Синең белән оралашканнан, синең энергетикаңнан, гомумән үзеңнән нур балкый. Һәр вакыт шулай булсын диясем килә. Һәр вакыт юлларым уңышлы барсын диясем килә. Үзеңдә тамашачыларга әйтер сүзең бәлки булыр. Әйе. Тамашачыларга иң мөһиме инде исәнлек саулык телесе килә һәм инде барлык гаиләләргә, кемнең балалары бар, әти-әниләргә шундый теләктә калам, балаларыгызга татар телен өйрәтегез, милләтебезне һәм инде безнең татар матур татар халык җырларыбызны ишетеп үссеннәр, һәм инде дөньяларыбыз тыныч мин булсын. Кадерле тамашачылар, без бүген сезнең игътибарыгызга татар моңының, татар теленең амбассадоры, аны популярлаштыручы Сәйдә Мөхәммәтҗанованы тәкъдим иттек. Әйе, Сәйдә Мөхәммәтҗанова ул безнең халык өчен, безнең татар халкы өчен бүгенге көндә җырчы гына түгел, әлбәттә, ул безнең телебезнең амбассадоры да. Шуңа күрә инде Сәйдәнең сүзләренә кушылып әйтәсем килә. Татар телен үз балаларыгыздан кызганмасагыз иде. Үз йортларыгызда, үйләрегездә балаларыгыз белән татарча сөйләшсәгез иде. Әти, әни дип әйтергә өйрәтсәгез иде. Уңышлар теләп сезгә, бүгенгә хушлашабыз. Сау булыгыз.